Ятим баланы кочагыңа гына түгел, гаиләңә сыендыру, аңа әтияни булу өчен йөрәктәге җылылык шиксез булырга тиештер. Иске Вәрәш авылында гомер итүче Чулпан һәм Илгиз Хафизовлар да шундый олы җанлы кешеләрнең берсе. Үзебезнең балабыз булмагачтан, менә Артемны алырга уйладык. Артем булгачтан өйдә бик күңелле инде, бик ямьле, үзебезнең улыбыз кебек, ансыз тормышның ничек икәнен дә күз алдына китереп булмый. Бер-берсен ярты караштан аңлап яшәгән матур парга Ходай бала сөю бәхете генә бирмәгән. Тәрбиягә, бала алырга уйлыйлар алар. Бу адымга ныклап уйлап баралар. Үз сабыйларына бүләк ителергә тиешле. Күңел түрендә ничә еллар йөргән чиксез яратуны алар моннан 4 ел элек Артем һәм Кириллга бүләк итәләр. Артем безнең гаиләгә шатлык, җәм алып килде. Киләчәктә тагы 2 кыз алып кайтырга уйлыйбыз. Ярты елдан соң Кириллның әтисе аталык хокукларын кире торгызып, улын үзенә ала. Артем үзенә бер туктаусыз иптәш алып кайтуны сорагач, әти-әнисе тагын 2 кыз бала сорап опека бүлегенә документлар тапшырган. Бүген алар түземсезләнеп бәләкәч кызларны көтәләр. Миңа бу гаиләдә рәхәт. Мин әти-әнине яратам. Тагын апай барып кайтсын. Хафизовларның йорты авылда иң матур йортларның берседер. Ишек алдыннан ук чисталык күзгә ташлана. Йортның 2нче катында 2 кечкенә агач карават тора. Гаилә башлыганы Кирилл белән Артем өчен үз куллары белән ясаган булган. Балалы йорт, нурлы йорт дип юкка гына әйтмиләрдер. Хафизовлар йортыннан шатлык белән тулы нур бөркелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.